Сәлем, дуслар. Біз бүгін ең тәмлі һөнәр белән танышабыз. Пішікші. Исәнмесез? Ох, шәпуынға ләктім ахырысы. Салат. Бұлардың вилкалары қоясың, Бұл салат маған нәрсәгә. Мында бит булочкалар бар. Бұл ипи кебек инде. Ләкин моның начинкалары бармысың? Тәмле, ләкин начинкасы юк. Исәнмесез? Мин сезгә булышырга килдем. Әйдә, рәхим ит. Ярар. Мә, суган туралайса. Кыяр һәм помидор. Менә хәзер чәй эчеп алсак та була инде, Солтан. Әйдә, киттек чәй эчәргә. Зөлфира апай, сез бу һөнәрне ни өчен сайладыгыз? Кечкенәдән бик яраттым пешерергә, шуңа күрә пешекче һөнәрен сайладым. Моның өчен ничә ел укырга кирәк һәм кая? Моның өчен һөнәр училищеларында укырга кирәк. Сезнең иң яраткан пешерә торган ризыгыз нинди? Минем бик яратып пешерә торган ризыгым зур бәлеш. Бәлеш, бу бик тәмле, шундый тәмле. Нинди ризыкны пешерә белмисез? Әле дә пешерә белми торган ризыгым талкыш кәләве бар минем. Талкыш кәләве, минем яраткан ризык бит ул. Рәхмәт, Зөлфира апа. Мин инде хәзер бөтен нәрсә беләм. Үзем ясаган салат бик тәмле.